2027 елда Кукмара районында сыр жетіштіру бойынша Россияда ең зор заводларының бірсі барлыққа келерге мүмкін. Яңа шартларда Татарстанның тонылған сыр, атланмай, құры сүт, ірімшік ошамлықларын нешік һәм күпме жетіштірге жиналар, бұлар турында келесі репортажда. Жетіштіруге ең төп ингредиент сүтнің шираттағы партиясы кетірілі. Күн сайын республика хужалықларынан 400 тоннадан артық продукция алына. Сүтнің сыйфатын текшергеннен соң, аны суытып, махсус цистерналарға ағызалар. Потом добавляем воду для того, чтобы остановить процесс нарастания кислотности. Шулай итеп сыр массасы келіп шыға, аны формаға кіртәләр, тығызлап тозлыйлар. Сыр әзір булсын үшін 1 ай вақыт керек. Хәзер заводта ел сайын 13 000 тонна сыр жетіштірілі. Аның күләмен якын арада арттырырга планлаштыралар. Мы планируем выйти уже в 2023 году. 2023 елда біз сыр жетіштіруне 17 000 тоннаға жеткерге жиынабыз. Бу зур алла кетіш булачак. Біздің хезмәттәшләребез сырны күбрәк тә сатып алырга тели. Моның өчен бар мөмкинлекләрдән файдаланырга тырышабыз. Хәзер заводта сырның 20-дән артык сортын жетіштірәләр, заманча камилләшкән технология кулланыла. Для нас нет проблемы произвести любой сыр, который производится в мире. Хәзерге вакытта безнең өчен дөньяда җитештерелә торган теләсә нинди сырны эшләп чыгару проблемасы юк. Технологик җиһазлар, белемле белгечләр җитәрлек. Россиядә һәм Белоруссиядә кулланыла башлаган тәҗрибәне өйрәнеп, киңрәк кулланырга гына кирәк. Завод җиһазларының берилеше Россиядә эшләнгән, сыйфаты Европа илләренекеннән калышмый. Импортны алыштыру җиңел узарга тиеш дип ышана җитештерүчеләр. 2027 елга республикада сыр җитештерү буенча яңа завод төзергә телиләр. Ул Россиядә иң зур завод булырга тиеш. Бу максат өчен 5 миллиард сумга якын акча тотыла. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ири Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.